Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 11 август дүшәмбе көн. Сез турыдан-туры эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тавышларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшләннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey вот из радио каналыннан тапшырды. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче шереге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye avazı dolkunlarında соңгы хәбәрләр. Израиль Газа сызыгындагы Эль-Шифа хастаханасы янында журналистлар кулланган чатырны нишан итеп алган һөҗүмдә Эль-Джазираның 4 хәбәрчесен үтергән. Хастахана мөдире җиткергәнчә һөҗүмдә 2 хәбәрче Анас Эль-Шәриф һәм Мөхәммәд Каракия һәлак булган. Эль-Джазира соңыннан телеоператорлар Ибрахим Захир һәм Мөхәммәд Нуфальның да гомеренең өзелүен белдерде. Австралия бу сентябрь айында Берләшкән Милләтләр Оешмасы Гомум шурасында Генераль Ассамблеясында Фәлестин дәүләтен таңдырырга әзерләнә. Баш министры Антони Албанис бу адымның Канада, Бөекбритания һәм Францияны охшаш адымнарыннан соң ясалуын әйтте. Израиль һәм Фәлестин арасында даими тынычлыкның һәр ике тараф өчен дә даими дәүләт булмый торып мөмкин булмавын һәм Австралиянең Фәлестинләрнең үз дәүләтләренә ия булу хукукын яклаячагын белдерде. АКШ вице-президенты Джеймс Дэвид Венс Русия белән Украина арасында теләсә кайсы бер тынычлык килешүнең ике тарафны да канәгать итүенең бик мөмкин булмавын әйтте. Fox News-ка әңгәмә бирүче Венс һәр ике илнең дә соңгы нәтиҗәдән канәгать булмаячагын, фәкать Трамп җитәкчелегенең һәр ике якта кабул итә алачак килешү өчен тырышуын белдерде. Венс максатның Украиналар белән Русияләрнең чагыштырмача тынычлык эчендә яшәү алачак һәм үлемнәр бетәчәк вазгыятка ирешү булуын әйтте. Берләшкән Милләтләр Оешмасы Иминлек шурасы Сүриянең мөстәкыйльлегенә һәм җир бөтенлегенә күрсәткән көчле яклавын раслап, бөтен дәүләтләрне бу нигездән хөрмәт итәргә чакырды. Иминлек шурасы белдерүендә Сүриянең сәяси, иминлек һәм икътисади күчешенә һәр төрле тыкшыну хөкем ителде. БМО Иминлек шурасы мондай гамәлләрнең бары тик илне тотрыклыкка кавыштыру тырышларына зыян китерүе мәсьәләсендә кисәтте. АКШ илбашы Дональд Трамп йортсызларны Вашингтоннан чыгарып, башкалардан шактый читкә урнаштыруны планлаштыруын әйтте. Социаль медиа аша ясаган белдерүендә аларга калачак урын биреләчәген, фәкать башкалардан ерак булачагын белдерде. Трамп бу адамның Вашингтонны элеккә караганда тагын да куркынычсызрак һәм матур хәлгә китерү планының бер өлеше булуын искәртеп узды. Хинстан полициясе криминаль бүлекне эшләтүче ялган полиция хезмәткәрләрен тоткарлады. Полиция кулга алынучыларның ялган документлар һәм сертификатлар ясауда һәм курбаннардан салым җыю өчен интернет сайтын эшләтүдә гаепләнүен белдерде. Хинстан полициясе үзләрен полиция хезмәткәре итеп таныткан һәм криминаль тикшерү бүлеге дип арендага алган офис юлы белән салым җыйган 6 кешене кулга алган. Полиция якшәмбе көнне төнге сәгатьләрдә полициягә охшаш төсләр һәм логотиплар белән бизәлгән һәм халыкара криминаль полиция оешмасы Интерпол исеме белән эшчәнлек алып барган бу офисның яңа Дехлинең Ярчин каласы Нойдада урнашуын белдерде. Кулга алынучылар моннан тыш Интерпол һәм башка халыкара криминаль берәмлекләр белән бәйләнешле булуларын алга сөрүдә дә гаепләнә. Полиция гаепләнүчеләр үзләрен дәүләт хезмәткәре дип танытты диде.
Полиция вакыйга белән бәйле буларак күп санда кесе телефонын, чек дәфтәрен, мөхирне һәм таныклыкны кулга төшерде. Бу кулга алулар Яңа Дехли тирә ягында арендага алынган бер йорттан ялган илчилек эшләтүдә һәм чит илдә эш табу вәгъдәсе белән эш эзләүчеләрнең акчасын алдалап урлауда гаепләнеп бер кешенең кулга алынуының бары тик беренче атнадан соң булды. Җинаятьче канунсыз көнбатыш Арктика илчилеген эшләтүдә һәм үзен көнбатыш Арктика, Саборга, Пойлвия, Лодония кебек хыялый милләтләрнең илчесе итеп танытуда гаепләнә. Бангладешта денге бизгәгеннән үлүчләр арты. Илдә быел топлам авыру очрагы 24183-ка җиткән. Ким дигәндә тагын 448 кеше хастаханәгә салынды. Бангладешта ширкәттән ягучы денге бизгәге аркасында быел үлүчләр саны 101 булды. Сәламәтлек саклау офисы белдергәнчә, соңгы тәүлектә тагын 3 үлем теркәлде. Гомум сәламәтлек саклау хезмәтләре мөдирлеге якшәмбе көнне ясаган белдерүдә 2 кешенең башкала Дакканың көньягында, 1 кешенең исә көньяк көнчыгышында бизгәктән авырып үлүен җиткерде. 22708 авыру хастаханәдән чыкты. Топлам авыруларының 39,3%-ның хатын-кыз булуы белдерелде. Соңгы тәүлектә иң күп авыру Барисал районындагы хастаханәләргә кабул ителде. Бу районда 95 хаста дәвалана башлады. 2023 елда Бангладешта рәсми саннарга күрә денге бизгәге аркасында рекорд дәрәҗәдә 1705 үлем һәм барлыгы 321,179 авыру очрагы күренгән иде. Мөхтәрәм тыңлаучысыз, Төркия авазы толкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. 41 телдә дөнья хәбәрләре trtworld.com адресында. Мен еллыкның беренче ширеге. Төркия яңа 1000 еллыкка аяк басырга әзерләнгәндә тарихның иң җимерүче җир тетрәүләреннән берсен кичерде. 1999 елның 17 августында Мармара төбәге белән беррәттән бар Төркияне какшаткан эпицентры Гөлҗүк районы булган 7,4 балл зурлыгындагы зилзилә нәкъ 45 секунд дәвам итте. Афәттә 18 меңнән артык кешенең гомере өзелде, якынча 50 мең кеше яраланды, 100 меңләгән кеше йортсыз калды. Рәсми саннарга күрә җир тетрәүдә җимерелгән яисә зыян килгән бина саны исә 250 меңгә җитте. Зилзиләдә Төркиянең икътисады авыр зарар күрде. Афәтнең сәяси һәм социологик тәэсирләре исә яңа 1000 еллыкның беренче чорына шәкел бирде. 2010 елда барлыкка килгән җир тетрәүдә якынча 100 мең кешесе үлгән Кариб илләреннән Гаитида 2021 елның 14 августында 7,2 балл зурлыгында зилзилә күзәтелде. Зур афәт яраларын бетерергә өлгермичә икенче җир тетрәү күрелгән Гаитида бу тапкыр 2000нән артык кеше якты дөньядан китте. Меңнәрчә кеше яраланды һәм 2010 елга афәттә җимерелмәгән якынча 150 мең бинага зыян килде. 2021 елның иң күп үлемгә китергән табигый афәте буларак теркәлгән зилзиләдән соң илдә кырыслык контрольдән чыкты. Талау очраклары һәм кораллы һөҗүмнәрдә артыш күзәтелде. Гаитида урнашкан халыкара ярдәм оешмалары илдән китәргә мәҗбүр калды.
11 сентябрь һөҗүмнәреннән соң Америка Кушма Штатлары һәм берлектәшләренең Әфганистандагы Талибан режимын җимерүе белән Берләшкән Милләтләр Оешмасы түшәме астында барлыкка китерелгән Әфганистан тынычлык көче идарәсен 2003 елның 11 августыннан башлап НАТО кабул итеп алды. Бу карар НАТОның 54 еллык тарихында Авропа читендә оештырылган беренче зур операция булды. Талибаннан соң Әфганистанда корылган Хамид Карзай һәм Әшрәф Гани хөкүмәтләренә 18 ел буе хәрби ярдәм күрсәткән НАТО көчләре Талибан сугышчылары әкренләп илне кулга төшергәннән соң 2021 елда операцияларын бетерде. 1947 елда корылган көннән бүгенгә кадәр якын көнчыгыштагы шактый гарәп дәүләте тарафыннан рәсми рәвештә танылмаган Израиль белән Берләшкән Гарәп Әмирлекләре арасында Ибрахим килешүләре исемле барышта беренче рәсми мөнәсәбәтләр корыла. 2020 елның 13 августында Америка Кушма Штатлары җитәкчелегендә төзелгән килешү белән Берләшкән Гарәп Әмирлекләре Израильне рәсми рәвештә кабул итә. Озакламый Бахрейнда Израиль белән төзелгән килешүгә кул куя. Елның 12 августында Төньяк Кытып төбәгендә яңа 1000 еллыкның беренче диңгез фаҗигасы барлыкка килә. Русияга бәйле атом төш су асты көймәсе Курск, Баренц диңгезендәге хәрби күнегүләре вакытында бата. Мәскәү җитәкчелеге озак вакыт яшерергә тырышкан һәм халыкара ярдәмнәрне кире каккан фаҗигада 118 диңгезче үлә. Үткәрелгән тикшерүләрдә су асты көймәсенең искергән торпедаларның шартлавы нәтиҗәсендә батуы өйрәнелә. Адольф Гитлердан соң дөньяның иң явыз диктаторы булып саналган Уганданың элекке илбашы Иди Амин 2003 елның 16 августында вафат була. Ул 1971 елда хәрби түнтәрелеш белән кулга төшергән илбашы вазифасын 1979 елга кадәр башкара. Амин вазифасы вакытында илендә корган террорчылык шартларында якынча 500 мең кешенең төрле сәбәптән үтерелүеннән җавапка тотыла. 1979да иленнән качарга мәҗбүр калып Сәгүд Гарәбстанына урнаша һәм биредә якты дөньядан китә. Ямайкалы спортчы Усейн Болт 2009 елның 16 августында Берлинда оештырылган Бөтендөнья атлетизм чемпионатында 100 метрга йөгерүдә 9 секунд 58 сантисекунд белән дөнья рекордын куя. Болт 2008 Пекин җәйге Олимпиада уеннарында 100 метрны 9 секунд 69 сантисекунд белән тәмамлап, янә үзенеке булган дөнья рекордын тагын бер тапкыр куя һәм яшен кушаматын ала. Танылган америкалы актер Робин Уильямс 2014 елның 11 августында вафат була. Хәерле иртә, Вьетнам. Үлгән шагыйрьләр җәмгыяте Балыкчы патша исемле фильмнарда төп рольдә уйнаган Уильямс "Җаным дустым" фильмындагы роле өчен Оскар бүләген яулый. Мең еллыкның беренче ширеге. Төрки дөньяның йолдызлары.
Muhtaram tawşar, Halıq qura münasibətlər bölgesi fənn doktoru Cemil Duaç İpek yazmasına negizlendip əzirlənən Türkiye dünyanın yıldızları topşu tizmimizin bugünkü çarılışında Көңіл зирәклігі Тәрзи баба темасына тоқталып озабыз. Түрік ислам ирфан зирәклік yolасында көңілләрне хикмәт белән тотырушы һәм бу милләтнең асылына мәгънә эзләүче суфилар бик күп. Erzincan'da 18. һәм 19. гасырларда яшәгән Тәрзи бабада бу шәхесләрнең иң гадәти булмаганнардан берсе. Тәрзи баба чын исеме белән Мәхмәд Фәхби, Нақшбенди Халиди шәйхе буларак Анадолуда үскән мөһим түрк суфи. Тегүчелек һөнәр аркасында Тәрзи ага яки Тәрзи баба, ягъни тегүче ага, тегүче әти кушаматы белән телгә алынган бу uzun boylu derviş, кечкенәдән бирле дәрвиш тәрбиясен алган, бала чактан ук Җами Кәбир белән Куршунлы мәчете җәмгыятьләрендәге әңгәмәләрдә камиллашкан. 40 яшына килгәндә Халид Багдадиның хәлифәләреннән Абдуллах Мәкки белән бәйләнешкә кереп, Нақшбенди Халиди юлының Анадолудагы вәкилләреннән берсе була һәм соңгы сулышына кадәр мәмләкәте туган ягы Эрзинҗанда иршат вазифасын башкара. Тәрзи бабаның тормышы һәм мәгънәви рухи мирасы ислам динендә төрек үзенчәлеге формалашкан гасырларда үскән Анадолу ирәннәре дәрвишләренең уртак хикәясен чагылдыра. Аның хикмәте зирәклеге, югары мәдрәсә белемен алмаган бер һөнәрченең дәхәттә бай, зур белем диңгезенә чума алуын күрсәтә. Мәсәлән, Тәрзи баба классик фәннәрне өйрәнмәсә дә, ул тирән белемле, акыллы кеше була. Үзенең аграрча белмәвен һәм галим булмавын әйтә. Фәкать ул хакыйкатьнең асылын Аллаһ биргән интуиция һәм йөрәк күзе белән аңлады. Язган әсәрендә дини һәм суфилык темаларын гади усул стиль белән яктырта. Тәрзи баба чын иманны Аллаһның мәрхәмәте булуын саный. Бер суфиның һич ялган сөйли алмавын белдерә һәм иманның иң зур дошманының ялганчылык булуын әйтә. Суфи юлыннан барга теләүче кешенең иң нык иманга ия булуының зарурлыгын әйтүче Тәрзи баба хакыйкать сәяхәтенең авыр, катлаулы, фәкать котлы мөбарәк барыш булуын искәртеп уза. Биратта дөнья мәхәббәте мәсьәләсендә бик гаҗәп кисәтүе бар. Дөнья сөюе белән Мәүлә мәхәббәте йөрәктә һич бергә була алмый. Ут белән суның бер савытта тора алмаганы кебек дип әйтеп, фани булганга шектән тыш мәхәббәтнең йөрәкне Аллаһ Тәгалә сөюеннән мәхрүм калдырачагын кыска аналогия белән аңлата. Тәрзи баба халык арасында яшәгән тегүче булып эшләп акча казанган һәм халыкка хезмәтне Аллаһ Тәгаләгә хезмәт дип күргән аңлаешны үз иткән, үзләштергән. Хәлфәт, ялгызлык аңлаешы җәһәтеннән Тәрзи баба Нақшбенди юлының хәлфәт дәр әнҗүмән принцибына ярашлы тотышта була. Ягъни ул физик яктан кешеләр арасында булган чакта күңеле, йөрәге белән даими рәвештә Аллаһ белән бергә булу торышын кайгырткан. Дөнья эшләрен ташлау урынына эш арасында зикруллаһ белән мәшгуль була алган. Нәфес белән көрәштә иң тәэсирле коралның зикри илаһи булуын әйткәндә дә моны аңлата. Тәрзи бабага күрә, кулның даими рәвештә хәлал юлдан баруы, шөбһәле, шикле ризыктан ерак торуы кирәк. Хәрәм генә түгел, шөбһәле бер ризык ашаучының да хәтта дугасы 40 көн кабул булмый дип әйтеп, бу мәсьәләдә игътибарлы булырга киңәш итә. Суфичылык тәрбиясендә уста шәкерт мөнәсәбәтенең әһәмиятенә ышана Тәрзи баба. Аның фикеренчә, үзе юлга чыккан кеше мотлак рәвештә камил юл күрсәтүчегә мохтаҗ була. Бу юл күрсәтүчегә тулысынча бирелмичә торып, нәфесен тәрбия итә алмый. Тәрзи баба гыйлем һәм йөрәклек тигезлегенә дә игътибарны юнәлтә.
Білімсіз иршат жетекчілік мөмкин түгел. Арифлар, ақыл иеләре бір қашанда надан була алмый сүзләре белән наданлык коранлыгына каршы гыйлемнең яктылыгын мактап, бар итек белүнең генә җитмәячәген, белүнең гамәл белән ташлануының зарурлыгын искә төшерә. Галимнәргә хөрмәтне үгетләгәндә кулланган күркәм аналогия аның киң танырлыгын чагылдыра. Розаның исеннән һәм матурлыгыннан файдаланган кеше аның чәнечкесен хурламаска тиеш дип, галимнәрне кимчелекләре булса да хәтта хөрмәтсез калдырмаска киңәш итә. Йомгаклап без шуны әйтә алабыз. Тәрзи баба бер кулында энә җеп, бер кулында тәсбих тоткан һәм эш сөючән һөнәрче һәм дә Аллаһның дусты буларак халык күңелен яулаган шәхес. Аның төрк үзенчәлеге белән сугарылган суфичылык аңлайышы халык арасында Аллаһ Тәгалә белән бергә булуның иң матур үрнәкләреннән. Кешеләр гади тегүче кибетенендә хәтта хакыйкатькә ачылган үзәк була алуын күрде. Тәрзи бабаның тормыш шөгары төрк ислам суфичылыгының халык эчендәге тере күренеше буларак бүген дә юлыбызны яктыртырга дәвам итә. Аның мәгънәви рухи мирасы Анадолу ирфанының зирәклегенең асылы һәм Төркиянең мәдәни хәтерендә онытылмас билге булып яшәвен дәвам итәчәк. Мәңгелеккә сузылган бу зирәклек юлы Тәрзи баба кебек дәрвишләрнең күңелендә тутырылган хикмәт белән буыннан буынга җиткерелә. Бу бөек изге кешенең рухилыгы Эрзинҗан көкләреннән таралган рухи бәрәкәт белән бүген дә безне чолгап ала, төрк милләтенең күңел дөньясында аерым урын алып тора. Мөхтәрәм таңшар, халыкара мөнәсәбәтләр бүлегеше фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең язмасына нигезләнеп әзерләнгән тапшыру дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Мақтарам таңышар, Түркия авазы радиосыдың татар түріндегі тапшылары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.